Урыны минемчә мин аны теге миннән теге иңгәм алганнар заманасында шул урыны мәсьәләсе буенча. Мин башта әйткәнем, Казан су елгасы буенда урнашырга тиеш. Менә мин тәкъдим иткәнем теге менә ни чашы белән Ривьера арасында шул арага куярга гына теге безнең хәзер инде менә Кырлай паркурына күчерделәр бераз шикәрәк име. Әмма ләкин барыбер аның урыны су буенда. Казан елгасы буенда. Ул каршы безнең Казан, иске Казан кирмәненә карата тора име. Ничек булачагын да киләчәктә әгәр дә менә бу бүтән безнең тырышкан эшләребез тормышка ашырса, бер яктан безнең иске борынгы Казан, Казан кирмәне, Кошалик мәчете, янда чиркәүләр тегезебез һәм безнең тарихыбыз име. Менә Казан җылысының уң ягы ул яңа шәһәр. Ул менә соңгы елларда гына менә Борисов теге Паша заманнары безнең Казанның иске сурәтләре. Анда авыллар булган, анда бер нәрсә бер ни шәһәр булмаган. Шәһәр киңәя, менә Союз заманасында киңәя башлады. Ул яңа шәһәр үсә бара. Шуңа күрә менә бу яңа шәһәрнең яңа символы булачак. Киләчәккә карап таба карый торган яңа Казанның